Иң зур бәхет бит ул әни булу. Сөйеп, назлап багу балаңа, сабыйыңның көләш йөзен күрү иң зур шатлык бит ул анага. Әннә диеп, нәни кулын сузса, кочагыңа назлап сыйынса, шул түгелме бәхет әни өчен сабыена карап сөйенсә. Тик бәхетләр тели баласына. Әни бит ул үзе изге жан, рәнҗетергә шуңа хакыбыз юк. Әниләрне безнең һич кайчан. Әни булу бәхетеннән Ходай аермасын иде беркемне. Һәр хатын кыз тойса ул бәхетне, аңардан да булмас сөйкемле. Кем син булачак ана? Ата-анаң кем? Алар синең иртәме соңмы әни булырыңны күздә тотканнармы? Бу бигрәк тә кыз бала тәрбияләүче әниләр сезгә кагыла. Кызыгызны булачак әни кеше итеп күз алдына китерә аласызмы? Бу изге гамәлдә иң мөһиме, әлбәттә, үзегезнең аңа үрнәк булуыгыз. Алма агачыннан ерак төшми. Шуны онытмагыз. Кызларыгызның уй-фикерләрен, хыялларын сиздермичә генә кирәкле юнәлешкә бурып җибәрү сизгер күңелле аналарның кулыннан килерлек эш. Кызларны кечкенәдән үк пөхтәлеккә, чисталыкка өйрәтегез. Кыз баланы егетләр белән беренче очрашуга, мәхәббәткә, гаилә тормышына әзерләү әни кешенең бурычы. Физик ягында, рухи ягында яхшылап аңлатканда гына кызыгыз кияүгә чыгу, бала табу кебек хәлләрне котылгысыз вакыйга итеп түгел, бәлки хатын-кыз тормышындагы иң бәхетле мизгелләрнең берсе итеп күзаллар. Әйтик, кыз бала әйбәт кенә кияүгә дә чыкты ди. Яшьләр һәр вакытта бер дилемма алдында кала. Баланы хәзер табаргамы, әллә кичектерергәме? Бу гаять мөһим мәсьәлә. Булачак сабыйгызның язмышы сезнең карардан тора. Чөнки ул сезнең теләк буенча дөньяга килергә тиеш. Бала көтеп алынган. Сез бик теләгәнгә күрә туган жан булса гына, аңа сәламәтлек тә, матурлык та, акыл да, сәләт тә бирелер. Сез бала тудырырга теләдегезме? Тикшеренүләр күрсәткәнчә, бу сорауга җавап биргән 100 ата-ананың 60-ы мондый мөмкинлекне күздә тоткан. 35-е исә бөтенләй бала теләмәгән. Бары тик 2 пар ата-ана гына баланы алдан планлаштырып, теләп тудырган. Менә тагын бер очрак. Читтән караганда, әйбәт кенә гаилә, әтиле, әниле, әбиле бер кыз күптән түгел генә бала табып, аны калдырып чыккан. Бала сау сәламәт. Бәлки балагызны алырсыз дип бер хезмәткәребез өйләренә барды. Баксаң, гаиләдә берәү дә бала белән ныклап кызыксынмаган. Кызлары исә бала тугач ук үлде дип аңлаткан. Үз балаңа карата мондый битарафлыкны бер ничек тә аклау мөмкин түгел. Килер вакыт исләренә дә төшәр. Инде дә дәвам итик. Димәк, ир һәм хатын ныклап уйлаганнан соң тудырырга дигән карарга килделәр. Бала яралды. Дөрес, бала туарга әле шактый вакыт бар. Ләкин сез хәзер ата белән ана инде. Тормышыгыз баланы истә тотып киләнелә, бар нәрсәдә бала өчен эшләнә. Әни кеше үзен аеруча пөхтә тота, махсус гимнастика белән шөгыльләнә. Хәрәкәт үзегез өчен дә, туасы сабый өчен дә үтә файдалы, тылсымлы көч. Мин әни кешеләрнең бар яктан да сәламәт булганнарын күздә тотып әйтәм әлбәттә. Бала карында чакта ук барысын да тоеп, сизеп, ишетеп тора. Шуңа күрә ата белән ана үзара бала белән дә ягымлы сөйләшсеннәр, аның кадерле, көтелгән бала икәнлеген әйтсеннәр иде. Авырлы хатын-кыз хыялланырга тиеш. Менә баламның күзләре, елмаюы шулай матур булыр, без аны бик яратырбыз дип. Күбрәк матур күренешләргә, гөлләргә игътибар итәргә, музыка тыңларга, табигать кочагында йөрергә, сөйкемле шат күңелле кешеләр белән аралашырга кирәк.
ананың хисләре балага да күчә. Ата-ананың туасы баланы яратуы ни кадәр көчле булса, бала алар хыялындагы сүрәткә шул кадәр охшаш була диләр. Дөрестән дә шулай. Син тумаган, әлегә син йөрәк астында. Бар уйларым, изге хыялларым, нарасыйым синең хакыңда. Көтәм сине җиргә язлар килгәч, бар дөньялар гөлгә күмелгәч. Яшел урманнарда, тугайларда, кояш нурларына төрөнгәч, төрөнгәч. Нәни улым, әле син тумаган, төшләремә бик ешкерәсең. Кылачыңны җәеп йөгереп килеп, мине битләремнән үбәсең. Көтәм сине җиргә язлар килгәч, бар дөньялар гөлгә күмелгәч. Яшел урманнарда, тугайларда, кояш нурларына төрөнгәч, төрөнгәч. Нәни улым, мәхәббәт җимешем, тиздән кулларыма алырмын. Сиңа җил яңгырлар тидермичә, тормышымнан алып барырмын. Көтәм сине җиргә язлар килгәч, бар дөньялар гөлгә күмелгәч. Яшел урманнарда, тугайларда, кояш нурларына төрөнгәч, төрөнгәч. Көтәм сине җиргә язлар килгәч, бар дөньялар гөлгә күмелгәч. Яшел урманнарда, тугайларда, кояш нурларына төрөнгәч, төрөнгәч. Кояш нурларына төрөнгәч, төрөнгәч. Дүрт саны төгәл булса икән, дүрт саны төгәл генә булып туса икән, бала көткәндә кайсыбыз бу теләкне күңеленнән дуга урынына кабатлап йөрмәгән? Тупырдап торган сау-сәламәт баланы кулыңа алып сөюдән дә зур бәхет юк бугай бу дөньяда. Эй Раббым, сәламәт бала бир дип телисең.
9 ай буе күңелдә шатлык белән янәшә ниндидер бер курку да яши. Бала бәгырь җимеше. Солкын тиеп ул 3 көн генә авырса да, йөрәк бара-бара килә. Баланың сәламәтлеге ананың йөкле чакта ук үз-үзен тотышына да бәйләнгән диләр табиблар. Бала көткәндә хатын-кызның тышкы кыяфәте нык кына үзгәрсә дә, шатлык, өмет, горурлык хисе аны эчтән балкыта, аеруча сөйкемле итә. Хәзерге заман ханымнарның ниһаять моны аңлый башлаулары сөенечле хәл. Хәзер алар бала табу өчен кеше күзеннән озакка югалып тормыйлар. Авырлы вакытта да мотор киенергә, прическалар ясарга, җиңелчә бизәнергә мөмкин ләбаса. Тән һәм бит тиресе үзгәрү, чәч һәм тырнакларын тизрәк үсүе, биткә таплар чыгу, буларның барысында табиблар киңәшен тыңлап, махсус әдәбияттан мәгълүмат алып, бик җиңел кичерергә була. Сүздә юк. Иң мөһиме йөкле хатынның үз сәламәтлеге. Әмма рухи әзерлек, шул җәһәттән эчке дөньясының үзгәрүе дә шул ук дәрәҗәдә әһәмиятле. Галимнәр раславынча, туачак бала эмбрион яралуының 4-нче аеннан ук үз аңы белән яши башлый. Тирә-ягындагы һәр нәрсәне тоеп, белеп, ишетеп аңлап тора. Тәм сизә, тәмлене ярата, әнисенең һәр хәрәкәтен, кәефен кабатлап бара икән. Әти-әнисенең үпкәләшүе, ачуланышуы аңа никотин һәм алкогольдән дә ныграк зыян сала. Тормышыбызга пренаталь педагогика дигән төшенчә кирип бара. Бу баланы туганчы ук тәрбияләү дигән сүз. Кайбер шәһәрләрдә шундый махсус кабинет эшли. Йөкле хатын бирегә ире белән бергә йөри. Алар психолог белән сөйләшә, музыка тыңлый, рәсемнәр ясый. Булачак әти туачак баласына бишек җырлары җырлый. Булачак ана бала карау, биләү күнекмәләре ала. Күзәтүләрдән күренгәнчә, әлеге кабинетка йөргән ханымнар бала тапканда зур кыенлыклар кичерми. Бала сәламәт туа, сирәк авырый. Йөкле вакытта 2 тапкыр ультратауыш тикшерүе узу бик мөһим. Туачак баланың сәламәт, 4 саны түгел икәнлеген белеп тору йөкле хатын-кызга ышаныч бирә. Һәм иң мөһиме, бала теләп, көтеп алынган шатлык булырга тиеш. Ир кешенең ярдәме иң зарур шарт. Сөекле иренә сәламәт, матур бала табып биргән омтылган хатын-кыз баланы җиңел тудыра. Инде әти-әнисе, кайната, кайнанасы да оныкларын шатланып көтә, булыша икән, димәк, бала табуның әйбәт узуына, рухи һәм физик яктан камил бала тууга җирлек әзер. Бала табу йорты. Төнне ярып аваз салды яңа туган сабый. Шул сабыйның тәүге авазыннан тулган шатлык минем җанга сыймый. Бәреп чыга тузлы яшь булып, мин дә көтәм, кирфек какмый көтәм сабыемның туар мизгелен. Карынымда яткан нәниемнең һәрбер хәрәкәте сизелә. Эй, дулаган була, ашкынамы якты дөнья йөзен күрергә. Хыялымда ак бантиклы кызым яшел болын буйлап йөгерә. Эй, сабыем минем, бу дөньяга бәхетле җан булып тусаңчы. Мәхәббәтле булып өебезнең кояшы һәм ае булсаңчы. Эй, сабыем минем, көтелгәнем, Ходаемның олуг бүләге, яңа туган сабый елавында икән мәңгелекнең йөрәге.
кайгыгам укып эштән генә итүремә элдем бишегем эй балам багылмам бәхетеңне бирсен бер Аллам эй балам багылмам бәхетеңне бирсен бер Аллам кайгы хәсрәт рөхсәт сорап тормый үтә икән күңел түренә алларыма алып сине сөйсәм гашык хәсрәтемдә сүреләр эй балам багылмам бәхетеңне бирсен бер Аллам эй балам багылмам бәхетеңне бирсен бер Аллам Тигез канат жылысына сыйынып насыйп булса иде яшәргә сулышта кош каеннан сыйпап риза бәхил диеп дәшәргә эй балам багылмам бәхетеңне бирсен бер Аллам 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 бәхетеңне бирсен бер Аллам Бола тудыру йортыннан кайтып, кадерле тиргәкне шешеп җибәргәч, каушап калмагыз. Сез әни кеше. Ана күңеле баласына нәрсә яхшы, нәрсә начар, нишләргә икәнен үзе әйтер. Үзегезнең эчке сиземләвегезгә тулысынча таяныгыз. Шулай да берничә киңәш зыян итмәс дип уйлыйм. Балагызга күкрәк сөте имезегез. Ул баланың сәламәтлеге өчен генә түгел, аның психологик халаты өчен дә мәҗбүри шарт. Күкрәк сөтеннән мәхрүм балаларның авыруларга биреш өчен рәхимсез, агрессив, битараф булып үсүләре ихтимал. Сәламәт бала туу белән әнисе күкрәгенә салына. Оннан соң да ана белән бала икесе бер бүлмәдә бергә булалар. Элек баланы билгеле бер сәгатьтә, билгеле бер күләмдә имезү кагыйдәсе кертелгән булса, хәзер исә бала кайчан тели, күпме тели, шул кадәр имезүнең дөрестлеге исбатланды. Күкрәк сөтен имезү әни кешене күп мәшәкатьләрдән коткара. Күкрәк сөте кимегән очракта шунда ук ясалмак катнашмалар бирә башларга ашыкмагыз. Моның вакытлы күренеш булуы ихтимал. Бу очракта балагызны күзәтүче табиб белән киңәшеп эш итү бик мөһим. Күкрәктә сөтнең булу-булмавы 90%-ка ананың имезү теләгеннән һәм
дөрес туклануыннан тора. Бала йоклаганда әни кеше үзе дә йоклап алсын. Ял иткән ана барысына да тиз өлгерешәк. Баланы тыңларга өйрәнегез. Әлегә ул сезнең белән елап сөйләшә, әмма елау төрлечә була. Ашыйсы килгәндә бер төрле, кулга алуны сораганда бөтенләй башкача. Бала әнисен һәр вакыт күреп, тоеп торырга тиеш. Аның белән сөйләшегез, җырлагыз, ешрак мактагыз, үсендерегез. Ирегезгә игътибарны киметмәгез. Аны юк бар белән тарткаламагыз. Чөнки бу вакыт әти кеше өчен дә җаваплычыр. Гаилә тынычлыгы, бала тынычлыгы өчен мәҗбүри шарт. Ап-ак шелтәрләргә күмеп кенә, мамык юрганнарга төреп кенә, бәби күтәргәннәр әниләр. Бәхет дәрьяларын гыйзеп кенә, аккош киләмени йөзеп кенә, бәби күтәргәннәр әниләр. Күзләрендә кояш нуры уйный, йөзләрендә чагыла горурлыгы, бәби күтәргәннәр әниләр. Ак чәчәкләр кунган чәчләренә, җирдә кара хәвеф яшәвенә ышана алмый япь-яшь әниләр. Бишек җыры киләчәккә китәр, кояш сүнмәс, яшәү дәвам итәр, бәби күтәргәндә әниләр. Құшағыма алам назлап, биремен жан жылымны. Ана үшін бала бәгір, улыңмы, ул қызыңмы? Балам, балам, син татлы җимешем, син бір жаным минем йөрәкнең. Алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Балам, балам, син татлы җимешем, син бір жаным минем йөрәкнең. Балам, балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Җырлар җырлыйм сиңа тап, кояшым айым диеп, иң матур сүзләр әйтәм, сине иркәләп сөеп. Балам, балам, син татлы җимешем, син бір жаным минем йөрәкнең. Балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Балам, балам, син татлы җимешем, син бір жаным минем йөрәкнең. Балам, балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Язмышымның бүләге син, иң олы сөенешем. Тик шатлыгым була күрсин, булма син көенешем.
жаным минем йөрәкнең балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Балам, син татлы җимешем, син бер жаным минем йөрәкнең балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Балам, алтыным көмешем, син сабыем йөрәк тибешем. Син сабыем йөрәк тибешем. Инде үзе ылгайган булса да, ата-анасына жылы, матур мөнәсәбәт саклап яшәүче, хәтта аларны сөеп, кочып, үзе дә ата-анасына иркәләнеп алучы кешеләрне еш кына күрергә туры килә. Мондый мөнәсәбәттә ике якның да өлеше зур булса кирәк. Ана һәм баланың бер-берсенә дөрес мөнәсәбәтләренә төшенер өчен, бала чагыбызга кыска гына сәяхәт ясап алыйк әле. Сүзне балага узган, ягъни йөкле хатын-кызның аурасы, биологик сүрүе турындагы уйланудан башлап китик. Бала үзенә җан кергәннән соң, ата-ананың тавышын ишетеп, анага һәм үзенә атасының аурасы тәэсирен тоеп үсә. Бала туганнан соң да аура, биосүрү кимеми. Ул анага сөт төшерү һәм аның җылы кочагы вазифасына пишә. Ананың балага мәхәббәтен, мәрхәмәтен арттыра. Ана баласын үз җанының бер кисәге, бәгыре итеп тоя. Баласы еракта булганда да аның фаҗигаләрен күңеле белән сизә, төшендә күрә. Бер кайчанда кияүгә чыкмыйм диючеләргә ана булган хатын-кызның гомергә мәрхәмәтле булып калуы турында искәртәсе килә. Беренче тапкыр баласын кулына алгач, ата күңелендә дә әйтеп бетергесез шәфкать, мехрибанлык буяна. Баланың ата-ана кочагына сыенуын, үтә сизгерлеген һәм мохтаҗлыгын биотокларның сабыйга уңай тәэсире һәм балага сөт, һава кебек кирәклеге белән аңлатырга мөмкин. Биотоклар ул биоэнергия дигән сүз. Табигатьтә биоэнергия әйләнеше бара. Шулай итеп, сабый ана сөте белән табигатьнең иксез-чиксез биоэнергиясын үзләштерә башлый. Тик безнең көннәрдә баласын имезе алмаучы сөтсез аналар яшәя бара. Моны әйләнә-тирә мөхитнең пычрануы, кырыслануы белән аңлаталар. Минем сөтсез аналарга мондай үтенечем бар. Сабыйга дигән ризыкны шешәгә салганчы, мондай процедураны эшләргә кирәк. Кулларыгызны ризык өстендә бераз сыйпаган кебек йөртергә, ярактан суккан кебек хәрәкәтләр ясарга, тагын ризык өстендә йөртергә һәм бераз шулай тотып торырга. Ягъни сабыйга ризыкны үз биоэнергиягыз белән байытып ашатырга кирәк. Бу гамәлгә Бисмиллаһир-рахманир-рахим, Раббым Аллам, бу ризыкны сабыйыма, исемен әйтергә мөмкин, үз сөтем кебек сихәтле, туклыклы итсәне, балама саулык, тазалык бирсәне дип иң улы хисләр, улы мәгънә салырга кирәк. Баланы ашатканда да аны кочагыгызга алыгыз, имезгән юнәлешкә куеп ашатыгыз. Бу эшне бик тыныч һәм яратып башкарыгыз. Ата-анадан балага һәр даим биотоклар бөркелеп тора. Аның кешене шәхес итүдәге әһәмиятен без әле белеп бетермибез. Биотоклар дигән мөгъҗизә кешенең башка күңелләрне аңлау сәләтен уятуда һәм үстерүдә мөһим рольне үти булса кирәк. Сүзебезне янә ана һәм сабыйга юнәлтик. Баланың биоэнергияга булган ихтыяҗы ифрат зур һәм ул аны
төрлечә канәгатьләндерә. Әби бабасының, абый апасының куенына кереп йокларга тырыша. Моңа ирешү өчен төрле юл агайлыклар күрсәтә. Ата-анасы олылар янында бер токтаусыз бетерелә, кочакларына да кереп утыра. Тынычлангач, туенгач төшеп тә китә. Күңелен үстерә, үзе үсә. Бала ата-анасына үзенең күркәм һөнәрләрен, аларны ничек сөюен күрсәтә. Аларның күңелен ача, сөендереп яши. Алардан сөю хөрмәт күреп үсә. Үзе дә хөрмәт күрсәтергә өйрәнә. Ата-анасы туганнары янында күңелен үстерү гадәте кешедә үлгәнче дәвам итә. Вафат булгач, ул аларны зур кайгы белән, теге дөньяда күрешү өмете, олы мәгънә белән җирли, аларны искә алып яши. Сөю, хөрмәт дигән олы мөнәсәбәт кешедә бала вакытта ата-анасына карата, урта яшьтә гаиләсенә, олыгайгач оныкларына карата була. Балага олы мәгънә, кагыйдәләрен әби бабасы, ата-анасы өйрәтеп калдыра. Мыш-мыш килеп йоклый бәбекәем, танавкайын ала сызгыртып, тешләр булып керә әйтер сүзем, таң әтәшләрен кышкыртып. Әтиңнең көчле таудай кулы шашып чигән чакта һавага, көнләшсеннәр, хәтта торналар да очышың бит бары дәвага. Йыгылам дип курыкма. Картәнидән күчер инсафлылык, сабырлык, шул гәрәбә белән абынмыйча картайганчы туры барырлык. Картәтиң бирсә алтын куллар, эшең балкыр алтын кояштай, маңгаеңны сызган ашы тирең көмеш сәйлән, түгел оятта. Абынасың икән җиргә таян. Табиб кына булыр бусагаң, тубык кына канау бер ни түгел, әтиеңә миңа охшасаң. Кадерләп бәбәй үстерәбез, кулдан кулга гына йөртәбез. Юешләнсә күзе башка җир, чират белән генә сөртәбез. Безнең тырышлыкны ул да аңлый, һөнәрләрен көндә арттыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Байламый калсаң тырнап алла, кан чыкса да ни хәл түзәсең. Үзең теләп алган бала булгач, ялгыш кына дип беләсең. Безнең тырышлыкны ул да аңлый, һөнәрләрен көндә арттыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Тел шартлатсаң, сыны катып көлә, якын килсәң бармак каптыра. Җитеп җирләргә киткәч, күзләреннән яшьләр кыелса, балалар дип бәбәй чагын уйлап, йөрәгеңә сагыш җыелса, чират белә кайтып сөртерләрме, искә алырлармы картларны? Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Эчтән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Белә кайтып сөртерләрме, искә алырлармы картларны? Эчтән генә шулар
шартларны. Эштән генә шулар уйландыра, телдән әйтеп булмый шартларны. Телдән әйтеп булмый шартларны. Телдән әйтеп булмый шартларны. Бала, оны тудыру, бағу турында мәкалләр. Алгы итәгеңне бала бассын, арт итәгеңне мал бассын. Атын мин куштым, яшен Алла бирсен. Балага исем кушканда шулай әйтү гырыф булып киткән. Бабайга таяк кирәк, бәбәйгә сиртмә кирәк. Бала баштан садака. Башың өчен дөньяга бала тудырып, үстереп бирергә тиеш буласын дигән. Бала газиз. Балага 3 яшь тулганда бөтен өй ише сөйләшергә өйрәнә. Бала заманасына охшап туа. Бала йөрергә өйрәнгәнче үрмәләп йөри. Эштә, һөнәрдә, талантта беркемдә бер юлы гына ачылып китми дигәне. Бала кечкенә вакытта беләккә авыр, үскәч йөрәккә авыр. Балалык вакыты патшалык тәхете. Баланы бер табасың, 2 багасың. Баласының баласында багарга туры килүче хәзерге дәү әниләр сүзе. Баланы караватта аркылы ятканда тыңлата алмасаң, бу яткач тыңлатырмын димә. Баланы кыйнап юатма, көйләп юат. Баланың үскән бишеге киң дөньяның ишеге. Бишек тәрбиясеннән үк тормышка юнәлеш ала дигәне. Баланы табу һөнәр түгел, багу һөнәр. Бала таба белдең, үстерә дә бел. Бала табу бер кыен, бала багу 1000 кыен. Бала тел ачканда олылар да калышмый. Аның артыннан тәтелдәп сакаулана башлыйлар дигәне. Бала үз ризыгы белән туа. Балага ризык табып булмас дип, аны тудырудан куркырга ярамый дигән урыннарда әйтелә. Бал белән авызлаганның теле татлы булыр, май белән авызлаганның теле йомшак булыр. Шулай дип бәбине башта бал, май белән авызландырганнар. Шулык сүзне кешене сый-хөрмәт белән җайлауга да әйтелә. Бер бөртегем булса да, нәселем түгем калырга булсын. Бер йыгылган бала янә йыгылмас. Бу сүз үскәнрәк балаларга туры килә. Әдәмнең җимеше бала. Әвәлге байлык бала. Зурлар җилкәсенә менгәч, бала да зур күренә. 2 дөнья тоткасы бала. Кем тапкан шул баксын. Карында яткан баланың хан буласын кем белер, биләүдә яткан баланың би буласын кем белер. Кош борынсыз тумас, бала ризыксыз тумас. Кешенең дөньяда җиясе ризыгы алдан тәкъдиренә язылган була. Ул шуны ашамый хәле юк дип ышануга корылган. Бала тудырудан курыкмаска кирәк дигәне. Озак көткән бала сукыр туа. Зур өмет баглап озак көтеп алган нәрсә көткәнеңчә булып чыкмауга мисалдан. Өстән бишек тирбәтеп, астан баланы чиметмә. Син гел шулай балагына табып торсаң, без дә гел кыймак кына ашап торыр идек. Мәзәкчесе. Мәндинең анасы Игеләп җиңги тагын бер бала тапкач, күрше хатыннары гадәт буенча кыймаклар күтәреп киләләр икән. Мәнди дә анасы янында гына утырып, бу кыймакларны сыпыра икән. Шулай бер атна чамасы үткәч, кыймаклар килүдә беткән. Мәнди анасына карап: "Әни, син шулай гел бала гына табып торсаң, без дә гел кыймак кына ашап торыр идек. Тагын тизрәк берне тап инде" дигәндей. Таба белсәң, бага бел. Табуыннан багы кыен. Тавык чебештән, бала бишектән билгеле. Тату гаиләнең бишеге буш булмай.
Тәүге балага соңыннан туган 9 баланың кадере эләгә. Туа белгән тора белер. Тумаган балага бишек илмиләр. Булмаган эшкә алдан шапылдама дигән мисалдан. Тумаган балага исем кушмыйлар. Тумаган балага киндек әби кирәкми. Булмаган эшне булган кебек булгатучыга карата әйтелә. Тумаган балага күлмәк кисмиләр. Тумаганга туз бишек, туса каян алырсың? Булмаган эшне алдан юрап, хәзерләнеп, булганны 1, булмаганны 9 арттырып, шапыртып йөрүчеләргә карата әйтелә торган мәкалләр. Туына сөенмә, торуына сөен. Уңган хатын ул китерер, изге хатын кыз китерер. Урак урмак, уйнамак, бала бакмак, жан чыкмак. Мәзәкчесе. Бер ир урак урып бик арып кайткач, хатынын бала караган булып өйдә ятуда гаепләгән. Хатыны акыллы булган. Бала карау алай җиңел эш булса, син кал. Бүген мин барып урыйм дип уракка киткән. Ире бала белән калып көн буена алҗып беткәч, шулай дигән имеш. Утынны чапкан яксын, баланы тапкан баксын. Үз балаң үзеңнән артык түгел. Үзеңнән соң балаң калсын. Ата да, ана да бала карарга алдан ук өйрәнеп, әзерләнеп куярга тиеш. Гаилә күңелле туй мәҗлесеннән түгел, бала туудан башлана. Хатын-кыз күңелендә иң тирән сакланган хатирә, аның иң бәхетле көне беренче баласын тәүге тапкыр кулына алган көн. Ул икәүнең мәхәббәтеннән туган бу мөгъҗизаны күкрәгенә кыса, сокланып карый. Ниндидер бик ягымлы горурлык белән әтисенә күрсәтә. Бала табу, бала багының михнәтен дә, рәхәтен дә бер тигез кабул итәргә әзер торыгыз. Булачак әни әтиләр. Балаларга булган мәхәббәтне бер ничектә булмый аңлатып. Карындагы чакта кабына да гомер буе бара озатып. Рәхмәт укыйм һәр көн Ходаема иң кадерле кешем биргәнгә, мәхрүм итми көткән канычтан ана бәхетенә тергәнгә. Иң нык җепләр бәйли араларны китә күрмәсеннәр эзелеп. Гомер буе торсын балалар да әнием дип һәр чак эзелеп. Балаларым, язмыш бүләкләре, сезнең белән дөньям күңелле, балам дип әйтү, назлап дәшү, иң зур бәхет, шатлык түгелме? Алтын җимешен эздем. Алтын җимеш син икән, йөрәктән өзелеп төшкән, җан җылымның җылысы син, Ходаем сөеп биргән.
Хөрмәтле радио тыңлаучы, якын дусларыбыз, әле сез көтеп алынган шатлык исемле тапшыру тыңладыгыз. Тапшыруда материаллар Татар халык мәкалләре китабыннан, Сөембикә журналларыннан, Юлдаш гәзитләреннән алынды. Һәм Фирая Зиятдинова, Гөлгенә Кәримова, Гөлфия Гыйзатова шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Гүзәл Деникеева башкаруындагы Нәни улым, Алсу Хәбибуллина башкаруындагы Ана җыры, Гөлнара Габидуллина башкаруындагы Балам, Равил Галиев башкаруындагы Бәбәй үстерәбез һәм Зөләйлә төркеме башкаруындагы Алтын җимеш исемле җырлар бизәде.